Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез. Хуҗасыз этләрнең кешеләргә һөҗүм итүе күп булу сәбәпле карар кабул ителде. Хәзер хуҗалар хайваннарын чиплаштырырга тиеш. Үзгә төрле өйрәнүләр, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре мәктәп яналагерларында ял итүче укучылар өчен эвакуация үткәрде. Кергән акчаларның бер өлеше балалар хосписына биреләчәк. Чаллыдан балалар яклау көнендә багышланган хәйрия акциясе узды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 7 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21696 очрагы билгеле, аларның 18685 терелгән. Чаллыда күпфатирлы йортларны капиталь ремонтлау планы 41%-ка үтәлгән. Агымдагы елда шәһәрдә 1 миллиард 466 миллион сумлык 150 объект төзекләндереләчәк. Бу хакта башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Шулай ук юлларны шул исәптән чокырларын ремонтлау эшләре дә дәвам итә. Эшләр штат режимында алып барыла. Шамил Усманов урамында ремонт 20%-ка башкарылган. Контракты буенча эшләрне тәмамлау вакыты 12 октябрь. Моннан тыш шәһәр урамнарына һәм проспектларга билгеләр төшерелә. Хуҗалары хайваннарын чиплаштырырга тиеш. Татарстан дәүләт советы йортсыз хайваннарны контрольдә тотуны катгыйландырырга тәкъдим итте. Хуҗасыз этләрнең кешеләргә һөҗүм итүе белән бәйле күп санлы очраклар бу карарга сәбәп булып тора. Чиплаштыру юалган хайваннарны хуҗаларына кайтарырга ярдәм итәчәк дип саныйлар дәүләт советында. Хайваннар белән җаваплы эш итү федераль законга кертелгән төзәтмәләр экология табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитетында хупланды. Шәһәрдә мәктәп яналагерлары эшли башлады. Ял итүчеләр куркынычсызлык кагыйдәләре турында онытмасын өчен гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре уку эвакуациясын үткәрергә карар кылды. Әмма бу юлы ул дәресләре вакытында кебек түгел иде. Время засекается и дается сработка. Яну урыны итеп шартлы рәвештә ашханә билгеләнгән. Гомерне саклап калу өчен санаулы минутлар. Бу хакта 4нче сыйныф укучысы Сабина Косарева бик яхшы белә. Кызга янгын вакытында үзеңне ничек тотарга кирәклеге турында берничә тапкыр аңлаттылар. Беренче эш итеп укытучыга хәбәр итү, сыйныфтан китмәү, иң мөһиме паникага бирелмәү ди Сабина. В случае, если дым уже в помещении, надо лечь к полу, по возможности приложить к лицу мокрую тряпочку и ползти к выходу. Ни в коем случае нельзя нигде вообще прятаться во время пожара. Ашыгыч эвакуация кагыйдәләрен мәктәпнең башка укучылары да белә. 3 минут или 7 секунд эчендә бинада бер кеше дә калмады. Когда вы услышали пожарную сигнализацию, что вы делали? Подскажите мне. Эвакуировались. Молодцы. На мой взгляд, все правила соблюдены. Дети, самое главное, не паниковали, то есть шли за своими педагогами, как положено, по двое. Ну, самое главное, это не паниковали. Автозавод районында 18 мәктәп яна лагере үз ишекләрен ачты. Балалар һәм вожатыйлар белән әңгәмәләр үткәрәләр, белешмәлекләр тараталар, шулай ук килеп чыккан гадәттән тыш хәлләр турында фикер алышалар. Если выявляются какие-либо нарушения в ходе эвакуации, то есть с преподавателями, а также с вожатыми проводится работа, где разбираются данные вопросы и объясняется, каким образом нужно действовать в следующих ситуациях. Для этого и проводятся у нас учебные тренировки, чтобы данные вопросы разобрать. Уку елы вакытындагы өйрәнүләрдән айырмалы буларак гадәттән тыш хәлләр министры хезмәткәрләре балаларга аңлатуның башка алымнарын куллана. Коткаручылар кер порошогы, чүлмәк белән җир һәм таба алган. Алар ярдәмендә коткаручылар янгынны кул астындагы чаралар белән ничек сүндереп булуны һәм табада кызган майның ни дәрәҗәдә куркыныч булуын күрсәтә. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчаса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтендә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер.
Тәмтімнар құтлау хатлары аквагрим һәм башқалар ярышалда балалар яқлау күніне бағышланған хайрия акциясы узды. Бу шарадан кірген ақшаларның бір өліші балалар хосписына берілі. Шара эшмәкәрләр фонды һәм иqtisад министрлыгы ярдәмендә уза. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Рената Шигалиева 16 яшында инде уңышлы эшмәкәр, котлаулы хатлар, открыткаларны ул 3 ел тирәсе ясый. Бу идеяны үзеннән үзе килде дип белдерә Рената. Мы просто думали с семьей, чем же можно заняться, и как-то само получилось, и мы напечатали наш первый тираж. Я выступала, получается, перед Минихановым, и ему презентовала свои открытки, в том числе и татарские. И сейчас, когда появилась возможность выступить в такой ярмарке, я с удовольствием согласилась, потому что почему бы и нет, заодно и показать свои открытки людям, и дать людям возможность сделать доброе дело. Хайрия акциясында катнашу өчен Елена Кукина кондитер әйберләре пешергән. Баштан ул моны хобби итеп кабул иткән, әмма шул юнәлештә белем алганнан соң мавыгу акча чыганагына әверелгән. Я считаю, что помогать детям – это очень правильно. Нужно добром отвечать на добро. Как бы оно вообще всегда возвращается. И если дети в этом нуждаются, я думаю, что не составит никому труда заплатить 150-200 рублей за какой-то небольшой себе, допустим, сладость или подарок, но при этом помочь еще детям. Балаларны акча эшләргә генә түгел, кешеләргә ярдәм итәргә дә өйрәтергә кирәк дип саный укытучы Айсылу Кузнецова. Мы наших детей обучаем не только бизнесу, не только мышлению бизнесменов, не только финансовой грамотности, но мы и учим наших детей делать добрые дела. Именно сегодня мы устроили ярмарку благотворительную, и все собранные средства дети сами решат процент, который они захотят. Поэтому мы учим их не только зарабатывать, но и отдавать. Минем бизнесым ярдәм итә дигән хайрия акциясе 26 майда башланды. Мондый чаралар шулай ук Түбән Кама һәм Әлмәт шәһәрләрендә дә узачак. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Татарстанлыларны озын яллар көтә. 12 июнь Россия көне шимбәгә туры килү сәбәпле бәйрәм ялы дүшәмбегә 14 июньгә күчерелә. Шул рәвешле бу атнада 12, 13 һәм 14 июнь ял көннәре булачак. Мен сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгыз, сәламәтлекне куркыныч астына куярга ярамый. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Кунгурский техникум-интернат приглашает на обучение лица с ограниченными возможностями здоровья без возрастных ограничений. Пермский край, Кунгурский район, поселок Садо-Ягодное. Укрепить позвоночник, улучшить подвижность суставов, почувствовать былую гибкость и легкость поможет программа «Здоровый позвоночник и суставы». Легкости вам и нового качества жизни.